Зәңгәр экрандар янына үзенең күркәм гомер байрамын билдәләүсе Көсекбаева Әлфия Фәрит кызын сакырабыз. Табигать ак кардарга төренеп, сафлык бүрккән бер мәлдә Күгәрсен районы Калдар авылында туып үсеп, әлеге көндә Исем авылында гомер кисерүсе һөйөкле тормыш иптәшем, кадерле әсәебез, кәрсәебез, өләсәебез, кайнабыз, бейемебез Көсекбаева Әлфия Фәрит кызын матур юбилее менән кайнар котлайбыз. Кадерлебез, һине туган көнең менән тәбрикләп, йөрәк түреннән сыккан иң йылы, изге теләктәребезне yetkерәбез. Һин күк йөзендәге кояш кебек тормышыбызны яктыртаһың, йылытаһың. Дөньялагы бөтә яхшылыкты йыйган улы йөрәгең, сабыр холкың, бөтәбезгә лә хәстәрлекле булганың өчен һиңә сикһез рәхмәтлебез. Ходай һиңә корыстай ныклы һаулык, озын һәм бәхетле гомер, якты көндәр, айлы төндәр бүләк итһен. Кадерле әсәй, һиңә барыһы өчен дә зур рәхмәт. Киләсәктә лә тормышыбызның яме, туган йортыбызның коты булып, һаулык, сәламәтлектә атайыбыз менән гомер кисерергә язһын. Котлы булһын әсәй туган көнең, балкып торһын һәр сак йөзләрең, кайгы хәсрәт күрмә, шатлык менән үтһен ине алдагы көндәрең. Котлау менән тормыш иптәшең Ринат, улың Рәмил, киленең Зилә, кызың Гөлназ, кияүең Айнур, ияндәрең Рәмзил, Рамазан, иянсәрең Нурзилә. Хөрмәтле Әлфия Фәрит кызы, изге бар йөрәктән язылган тәбрик сүзләрен якындарыгыз моңлы йырга кушып тапшыруыбызны үтенә. Рәхим итеп тыңлагыз. Йыр бүләгебез һезнең өчен яңгырай. Биргәнһең һине миңә, алнурын таңдарның, йыйганһың һине миңә, бар гөлен даланың, биргәнһең канаттар, талпыныр сагымда, балалык рәхмәтем йырымда сагыла. Кадерләп үтергән мин һинең ямәшәң, куеның гөл баксан, назлы ел улашың. Инде бу һәмдә мин һиңә сабыймын, күңелең назларын күзеңдән таныйым. Боларга бәрәбәр ни генә бирәйем, бердән бер бүләгем, тоғыры йөрәгем, итә күр ҡәнәғәт, риза булышыға, үҙеңә аталған йырымды ҡушып ал. Ҡәдерләп үтергән мин һинең ямәшәң, ҡуйының гөл баҡсан, наҙлы ел һулашың. Инде бу һәмдә мин һиңә сабыймын, күңелең наҙларын күҙеңдән таныйым. Һиңә мин әсәйем алтыным, һиңә дип эҙләнем донъяның атылы.
yaşты бирерге уйланым үрелеп алырга жетмәне буйдарым кадерләп үтергән минең емешең уяның гүл батса надуел булышың инде буе тәмәдә мине сабаймын күңелең наттарын үдеңдән танайым